Хәерле көннәр. Без Төмән өлкәсендәге татар оешмаларының җанисәпкә багышланган эшчәнлеге турында матбугат конференциясенә җыелдык. Ул безнең яртылаш онлайн һәм яртылаш офлайн режимда узачак. Мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Безнең Zoom-да Ринат Хәмзә улы Насыров, Төмән өлкәсе татар иҗтимагый оешмаларының координацион советы рәисе, Бөтендөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиле. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр, исәннәрмесез. Һәм безнең биредәге кунакларыбыз Ватутова Флера Рәхимҗан кызы, Төмән өлкәсенең Вагайск районы депутаты. Кучумова Алсу Әхмәт кызы, Төмән өлкәсенең Вагайск районы Осиново мәктәбе директор урынбасары, рус теле укытучысы. Һәм Корманов Фәрит Зәки улы, Төмән өлкәсенең Яшь буын яшьләр татар оешмасы рәисе. Беренче сорау, Ринат Хәмзиевич, сезгә. Менә сез гомумән кыскача гына безгә таныштырып китә алмассыз микән? Җанисәп алдыннан нинди дә булса эшчәнлек, махсус эшчәнлек алып барыламы? Татар халкының милли үзаңын саклау максатыннан, телен, туган телен саклау максатыннан менә шушы юнәлештә ниндидер проектлар, махсус проектлар алып барыламы? Шул хакта әйтеп китсәгез иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кадерле дин кардәшләребез, кадерле кунакларыбыз Казанга барып җиткәннәр, исән сау икән бөтенесе. Казан хәзер ачык, бөтен кешегә ачык, ә бүтән инде регионнар ябык дияргә була. Шулай килеп чыкты. Дөресен әйткәндә, бүгенге көнгә нинди генә эш эшләнмәсә, аның төп максаты татарларның саны булсынмы, татарларның гореф-гадәтләре булсынмы, татарларның киңлеге булсынмы, без ул хәлләрне нинди генә эш алып бармасак, анда ул хәлләрне әйтеп китәбез. Беренчедән, менә татар оешмалары җыелгач, Координацион советка бик зур эш эшләнде. Әйтик, ул безнең инде ислам дине белән таялган хәл булды. Ифтарлар уздырылды авылларда. И анда без өч сорауны һәрвакыт күтәреп чыктык. Татар халык саны, татар теле, татарның эчтәлеге, гореф-гадәтләре, тарихы дигән лекторлар да булды. И ул хәл эшләнде. Ул да әз генә үзебезнең татарларны бүтән халыкларга танылып, үзенең тирән халык икәнен күрсәтеп, ул хәл булды. Менә Корбан бәйрәмнәрен дә шулай эшләтергә уйлаган идек, алар безнең алай барып чыкмады. Но алай да булса, без аны усеченный вариант итеп уздырдык. Астана авылында, Ялутор районында, теләгән идек и Тобольскида, Вагай якларында эшләтергә, но ул тоже барып чыкмады. Ну, әйтик, бүгенге көнгә безгә Татарстан белән җиңел түгел эшләргә. Бу тема буенча да. Элек вакытларда безнең беләдер, что Татарстан белән бәйләнгән бүгенге көнгә институт мәгариф эшләре дә, аннары бәйләнгән яхшы укытучылар, мәдәни йортларыннан эшләүчеләр килү, ул хәл барадыр иде. И безнең елдан-ел эшләп килгән бүгенге көнгә үрнәк мәгариф эшләре буенча, мәдәни эшләре буенча кешеләр, алар бүгенгә шул токымнан чыккан кешеләр инде, дөрес әйткәндә. Ә инде бүгенге көнгә яшьләр килүче андый практика бүгенгә бер регион икенче регионга юк. Әйтик, беренче. Икенчесе, безнең Төмән өлкәсендә ике зур институт бар, берсе Төмәндә, икенчесе Тоболда. Кая, менә бу апалар да анда укып чыккан кешеләр, аны бетереп, бер белән аралашып, Казаннан килгән практический эшләр белән, ниләр белән эшләнә торган, бәлки эшләгән бер ФГОС программа эшли торган ни бар. Ул да хәзер югалды, ул бетте бүгенге көнгә. И шуңа күрә бүгенге көнгә без алдагы көнебезне күрәбез, әйтик, ничектер үзебезгә таянып кына эшләргә дигән сүзне. Менә шул хәлдә әкренләп укытучылар да этнокультурный компонент дигән безнең ассоциация эшләде, мәктәпләр җыелды. Аның бүгенге көнгә 40, хата 47-ме, 49-мы мәктәп кергән ие. Аның Саид Заирович җитәкчесе. Но ул бүгенге көнгә үзе хөкүмәт кешесе була торып инде, директор була торып, ул эшне киңәйтергә андый хәл бүгенгә күрмибез ул оешма аркылы. Шуңа күрә без инде үзебезнең теләкләр белән, Фәрит менә монда утыра яныгызда, ничектер Татарстан бәйлән дигән хәлне конгресс аркылы, мәгариф эшләре аркылы, китаплар алып килү шул хәлдә генә бара бүгенге көнгә. Менә кыскача шул хәл. Рәхмәт, безнең әле журналистларыбыздан бәлки сораулар булыр. Фәрит Зәкиевич, сезгә дә менә әйтеп китсәгез иде, сез ничек күрәсез менә бу яшьләр оешмаларының эшчәнлеген? Казан белән бәйләнешләрне, ул җитәрлек дәрәҗәдәме, сез ничек уйлыйсыз? Әссәламү галәйкүм, хәерле көн. Бүгенге көндәге яшьләр ягыннан әйтеп китәсе килә. Без инде хәлдән килгәнчә, инде Ренат абый әйтеп киткәнчә, Ренат абыйларның булышлыгы белән күбесенчә яшьләр Казан ягына киләбез. Чөнки Казан ягыннан безнең якка әзрәктер дип уйлыйм. Алай булса да, зуррак чараларга чакырып, аралашып яшибез. Һәм дә ул тел ягына караганда, ул әле күбесенчә эшләргә кирәк дип уйлыйм. Чөнки хәзерге бүгенге үсеп килә торган безнең яшьләребез күбесенчә авыллардан килгән яшьләребез генә телне беләләр, бөтенләй дә беләләр дип әйтеп булмый, чөнки татар телебез югала бара. Шулай ук Ренат абыйның әйткән сүзләренә мин кушылам. Кызганычка каршы, институтларда безнең татар телебез бүлекләре ябылу, ул бик кызганычка авыр хәл. Чөнки хәзерге укыта торган, татар телебезне укыта торган укытучыларыбыз да, яшьләре дә зурая, һәм алар инде ялга да китә башлыйлар. Аларның урынына килеп керә торган, укыта торган, телебезне саклый торган укытучыларыбыз да бетәчәк. Кызганычка каршы, шуңа күрә безнең инде координацион советыбызның оешуына да бик мин шат. Шулай итеп без бергәләп ничектер Татарстанга таянып дип әйтәйм микән, татар телебез укытучыларын әзерләү ягына бик борчылабыз. Шуннан алып та балалар бакчасында килеп кергән балаларыбыз да, балаларыбыз белән эшләр өчен материаллар да кирәк. Ул да булса шул ук кызыксындыра торган китаплары кирәк ул безнең балалар бакчасына. Анысын да безгә инде шулай ук Татарстан ягыннан ярдәм кирәк дип күрәм мин. Һәм инде мәктәпләргә кагылганда, чыннан да әле 50% дип әйтәсе килә, теге китаплар барысын да бар дип әйтеп булмый, һәм мактанып та булмый, аны да булдырасы кирәк. Шуңа күрә безнең әле бүгенге көндә авыр хәл, ул да булса безнең китапларны җиткереп эшләргә. Һәм аннан тыш әйтеп китәсе килә, безнең өлкәдә күп проблемаларыбыз җитәрлек, шактый гына. Аны инде бергәләп үзебезнеңчә тырышабыз, ничектер булышырга, ярдәм итәргә. Шулай итеп, Саз авылларга кагылышканда безнең Лайтамак һәм Ачир авылларын ишетеп беләсез, анда балык тоту ярамый булганы, хәзер дә ярамый. Алай итеп тә Бәрәкәт фонды белән без бергәләп кышкы вакытларында Бәрәкәт инде бик зур ярдәм итеп гуманитарный помощьлар алып барган идек. Бу сүзне нәрсә өчен әйтеп киттем? Бүгенге көндә инде Вагай районында иң зур күлләрнең берсе, ул да булса инде природная охранная зонага кергән. Һәм инде анысында да бер авыр ягы булыр дип күрәм. Саз авылларында яшәүче безнең татарларыбызга бүген яраса, иртәгә балык тотырга ярамый дип әйтергә мөмкинчелекләре бар. Анысын да безгә ничектер хәзер уйларга кирәк. Безнең ул татарларыбыз шул балыкка һәм сазда үсә торган җиләкләргә таянып кына яши торган татарларыбыз. Һәм инде алдагы көннәрдә хәлебездән килгәнчә эшләргә тырышырбыз, бергәләп, бердәм булып. Шуңа күрә мин бик шат, безнең өлкәбездә Бөтен дөнья конгрессының вәкиллегендә Ренат абый булганга, чөнки ул бөтен татарның хәлен белә һәм ул бер генә ел эшләмәде һәм бик күп көчен сала. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле булып бергә эшләргә әзер дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Флюра Рәхимҗановна, менә сездән сорыйсы килгән иде. Без бөтенебез дә бик борчылып күзәтеп торган идек сезнең райондагы Тугыз авылында булган хәлләрне, су басуны, хәзер анда нинди вәзгыять, гомумән, сезнең, бәлки, шулай ук әйтәсе фикерләрегез булса, җиткерсәгез иде. Мин менә исәнмесез, исәнләшеп йөрәм. Тугыз белән Казанны администрацияда 15 ел районный депутат думасында утырамын. 15 ел. Су баскан елларны шунда да булыштык без. Татарстаннан алып килделәр гуманитарная помощьлар, шунда да рәхмәт. Хәзерге вакытта Аллага шөкер дип әйтәмен, яшиләр яхшы. Быеллар су басмаган. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Гомумән, менә халыкның фикерләре, ничек кәефләре, ничек, ниндидер үткән милли мәдәни чаралар ниндидер узамы сезнең районда? Бәлки, шулар хакында әйтерсез. Алар хәзер строится. Өйләр салалар, һәр кайсылары. Һич кем ул яктан күченеп тә китмәйделәр. Суга карамый яшәйделәр. Киткеләре дә килмәйде. Сезнең фикерләрегез булса әле, без дәвам итербез алайса. Ярыймы? Сездән, Алсу Ахматовна, менә сез әйтеп китсәгез иде, хәзер бит инде телләрне укучылар, дөресрәге, әти-әниләр сайлап ала милли компонентны. Сез ничек бәялисез, менә сездә яшәүче халык туган тел дип саныймы, татар теле сайлап аламы әти-әниләр, әллә инде теге балама яхшырак булсын дип рус телен сайлаучылар бармы? Сезнең мәктәбегезгә генә кагылышлы түгел, бәлки сез теге башка гомумән вәзгыятьне дә әйтә алырсыз. Беләсез, таныш микрофонны тоташтырыгыз. Хәерле көн, кадерле дуслар. Туган тел, татар теле безнең мәктәптә бик кыйммәт санала. Ата-аналар һәрберсе аны сайлыйлар, бер дә уйлап тормыйлар. Үзебезнең телне без өйрәнәбез. Беренче сыйныфларда ул безнең кружок шикелле алып барыла. Татар хәрефләрен өйрәнәләр, укый, яза өйрәнәләр балалар кружок тәртибендә. Һәм икенче класста татар телен безнең бала өйрәнә башлый. Әдәбият уку, уку әдәбият, димәк, 1 сәгать атнасына, татар теле 2 сәгать. Һәм бишенче класстан икесе дә берәр сәгать була. Өйрәнәбез. Китаплар да килеп тора безгә. Китапларыбыз да бар. Гомумән, халык менә туган тел итеп сайлыймы, әллә теге сез нинди дә булса эшчәнлек алып барасызмы? Без беләбез бит, мәсәлән, Татарстанда да бар туган тел итеп рус телен сайлаучылар. Сездә ничек? Бездә андый юк, бездә татар тел туган тел. Шәһәрләрдә дә шулаймы? Шәһәрләрдә сайлау дип ишеткән мин, сайлау бар дип, но бездә үз телебезне без саклыйбыз. Төрле татар тел әдәбияты атналыклары узгарыла, бездә уздырыла. Әгәр дә мөмкинчелек булса, мин өстәп китәр идем бераз генә монда. Яхшы, әйе, Ринат. Менә әйтик, әйтеп китәсем килә, бүген инде нинди хәлдә калдык без бүген. Бар безнең бүгенге көнгә ике министерство. Берсе Министерство образования Татарстанныкы, аның кул астында эшли региональный институт развития образования. Бар безнең Төмәндә департамент образования. Аның кул астында эшли ТАГИРО дибез, Тюменский региональный институт образования, развития. Менә ничек килеп чыга бүгенге бу хәл. Әгәр дә без статистика ясасак, 140 ничә мәктәптән бүген калды 40 ничә, 47 мәктәп. Без күрәбез, менә бу эшләү бүгенге көнгә тату эшләү ТАГИРО белән Төмәннеке и региональный институт развития Татарстанныкы, и Министерство образования Татарстанныкы и Төмәннеке килеп чыгарды, өч тапкыр кимрәк мәктәпләр булды. Инде без әйтмибез бүгенгә сәгать буенча. Сәгать буенча тагын да кимеде. Безнең нинди хәл килеп чыга? Легитимность бирә бу хәлгә Төмән өлкәсендә сезнең Институт регионального развития образования Татарстанныкы, подведомственное учреждение Министерства образования. Бу бирә легитимность. Түгәрәк өстәл уздыра да монда килеп, катнашкан була да, бөтен нәрсә Төмәндә әйбәт, яхшы, шулай барсын дип кайтып китә. Безнекеләр чыгаралар аның аркылы тәкъдим. Хөрмәтле департамент образования Төмәннеке, безнең татар теле буенча, алар укытучылар хәстәрле буенча, укучылар белән бернинди проблема юк дип. Менә шундый хәл килеп чыкты. Без әйтәсебез килә, аны үзгәртергә кирәк. Әгәр дә бүген Региональный институт развития образования Татарстанныкы бирә икән легитимность мондагы эшләгән институт образованиега, если Министерство образования Татарстан кул астында эшли икән ул, ул карарга тиеш бераз генә критически. Бераз генә аңлап. Без статистиканы күрәбез бөтенебез дә. Да, бар ФГОС, бар региональный компонент. Но әле бүгенге көнгә безнең мәктәпләргә бөтенесе дә даже ФГОСны исполнять итмиләр бит. Ул хәл дә бар. Менә безнең теләгебез булды Всемирный конгресс Милли шура җыенышында сөйләшергә, менә октябрь аенда түгәрәк өстәл ясап, что именно, если Министерство образования Татарстанга бүгенге көнгә Россия хөкүмәте биргән икән шундый тәкъдим, региональный институт развития образования аркылы легитимность бирергә бу хәлгә, тогда без әйтәбез, ладно, ярый, лучше безгә килмәгез бу хәлдә дип. Болай эшләгән, эшләргә теләсәгез. Әгәр дә бүгенге көнгә сез киләсез и мактап кайтып китәсез икән, бездә татар теле бирелми, мәктәпләр саны кими, укучылар саны кими, укытучылар хәстәрләнми, сез аңа мактанып кайтырга мөмкинчелек бирәсез. Сезнең аркылы эшләнә бүгенге Татарстан аркылы ул хәл легитимность бирелә. Тагиро үзен күрсәтә. Без яхшы эшлибез, безнең мәктәп саны кими, укучылар саны кими. Менә шуны үзгәртергә кирәк бүгенге көнгә. Монда бит үзе Тагиро уйлап чыгарым ничек мәктәпләрдә укытуны алып барырга, укытучыларны хәстәрләргә. Алар сорыйлар легитимность Татарстан аркылы. Сезнең региональ институт развития образования аркылы. Менә шул хәлне үзгәртергә кирәк. Беренчесе. Икенчесе әйтәсем килә, бүгенге көнгә ни хәтле генә без тырышсак та, тырышмасак та, региональный ике регион. Берсе Татарстан, берсе Төмән. Төмән основной поставщик бюджета Российской Федерации. 90% бюджет монда җыела. Монда җирле халык тора. Татарлар, Себер татарлары. Аларның араларын бүгенге көнгә киметергә тырышалар бөтен структура. Бюджет бүгенге комитет гармонизации межнациональных отношений Төмән өлкәсендә 700 дән артык, 900 миллионга хәтле җитәдер иде. Бөтенесе уйлыйлар, что комитет по гармонизации межнациональных отношений ул безне гармонизировать итә, татарларны санын да, аларның дәрәҗәсен дә, аларны күтәрү хәлдә. Юк. Ул бүгенге көнгә татарлар саны киме булсын, кимесен дип, алар ассимиляция итсен дип, шуның өчен бирелгән акча ул. И без Татарстаннан әр генә ярдәм алып, китаплар алып, монда бизнесменнар оешмалар җитәкчесе җитеп, ул шуның хәтле мал бирелгән татар урыс булсын дип без каршы чыга алмыйбыз. Без аны җиңә алмыйбыз бүгенге көнгә. Но без уйларга тиеш, яңа юл табырга тиешбез. Ничек безгә бу элемтәне Татарстан белән, читтә торган татарлар белән бәйләргә, яңа механизм табырга, современный механизм табырга кирәк. Аның аңларга кирәк, бүгенге нинди көч белән бүгенге татарлыкны җиңергә дип регионнарда эшләнә. Аны да аңларга кирәк. И яңа юл табып бәйләнергә кирәк бүгенге. Бу бәйләү булган, моңа хәтле булган бәйләү, ул безне киметү дигән хәл. Сан буенча да, тел буенча да, гореф-гадәт буенча да, и мәгариф эшләре, и мәдәни эшләре буенча да. Уйлап карагыз, Татарстандан мәдәни эше буенча 25 ел бер кеше килмәгән монда эшләргә. И килә дә алмый. И киләчәк тә түгел. Значит, без мондан алып барып кыстырырга кирәк. Но алай да булса без бүгенге көнгә безнең бер ике кеше укый, без аңа 120, 150, 160 мең түләп укытабыз Татарстанда. Ул хәл дә бар. Анда үзгәртергә кирәк. И ул тоже мәдәни мәгариф министр кул астында эшләнә торган эшләр. Без аңларга тиеш, комплексный подход белән эшләргә кирәк. Менә сезнең каршыгызда сул якта, уң якта утыра безнең бик матур укытучыларыбыз. Алар бүгенге көнгә, алар татар телен укытам дисәләр, аларның даже тарифный планкасы 25% кимрәк урыс тел, математик ике булганга караганда. Аларны уже дәрәҗәсен киметтеләр. Бүгенге татар укытучының дәрәҗәсе авылда, шәһәрдә түбәнрәк любой бүтән укытучыга караганда даже. Аны бит региональный институт развития образования тәкъдим иткән, что ризалыкның күрсәткән. Татар теле ул неважный тел, кирәкле тел түгел, 25% әзрәк түләргә кирәк. Но сез бүгенге бизнесменнар, без аңлыйбыз. Әгәр дә әзрәк түләнә, значит, ул әзрәк кирәктер. Халыккамы, хөкүмәткәме, без аңлап бетермибез әле до конца ул хәлне. Тоже проблема. Менә шундый сорауларны күтәрер өчен киңрәк караш белән безгә карарга кирәк. Алар бүгенге кул астында эшли, директор кул астында эшлиләр алар. Бөтенесе. Департамент образования кул астында. Аларның авызларын ачырга да, колакларын ачырга бүгенге журналистларның да, бизнесменнарның да, татар эшмәкәрләренең дә көче җитми. Алар бүген нәүмиз ителгән, алар дворниктан да кимрәк дәрәҗәдә яшиләр бүгенге көнгә мәктәп укытучылары, авылда торучылар. Потому что тогда уберем, тогда не поставим, тогда уволим. Менә шундый хәлдә аларның бүгенге хәлләре. Аларны якларга бүгенге даже оешмалары да алып бара алмый әле. Менә мин мобиль кызганычка каршы бераз кайнаррак сөйлим булыр. Но дөресенчә әйткәндә, бүгенге көнгә аларны саклап чыга торган организация юк. Татар эшендә эшмәкәрләрен сакларга бизнес момент бар, ә татар укытучыларын, татар мәдәни эшләрендә эшләүчеләрне, аларны или татар мәктәбенең директорын аны саклаучы юк бүгенге көнгә. Аларны шу хәтлегә нәүмиз итәләр, басынчак итәләр. Аларның сүзләре үтми бүгенге көнгә. Аны аларның дәрәҗәләре бик түбән. Даже Татарстанда аларның дәрәҗәләре түбәнрәк бүтән укытучыларга караганда. Элек элек бит апа дигән нәрсә булган бит ул. Укытучы апа авылда ул зур дәрәҗәдә йөргән. Ә бүгенге аның дәрәҗәсе, ну, если родители согласятся, может быть, сезне куербыз укытырга. Ну, безнең вакытыбыз юк сезнең татар телен куерга мәктәптә. Ну, шундый условия белән генә берәр ничек апарып чыгарбыз инде. Шундый хәлдә бара бүгенге кешеләр. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм Ринат Хамзиевич, бәлки әйтерсез, ничә менә проценты, бәлки сездә саннар бардыр, укучыларның ничә проценты туган телне уку хокукына ия, нинди дә булса бәлки якынча саннар бардыр. Монда гомумән әйтү, менә шәһәрләрдәгеләрне дә исәпкә алып. Монда ике безнең проблем. Берсе туган тел дигәч инде, родной язык дисәгез, безнең бар бүгенге көнгә ошыймы, ошамыймы Себердә торган татарларыбыз, Себер татарлары. Алар туган телен авыл җирендә компакт торган бөтенесе беләләр. Ну, үзгәрешләр бар. Әдәби телендә бүгенге без мәктәптә укытабыз. Икенче класстан, по-моему, башлана каядыр бүтән бүтәнрәк. Анда әдәби теленә кереп баралар. Ну, бер кайчан да әдәби теле бүгенге көнгә авырлык китермәде Себер татар теленә. Һәр вакыт ярдәмчелек булды. Аның аркылы без аралаштык, аның аркылы без үзебезне татар халыгы дип күрдек. Бүгенге көнгә, әлхәмдүлилләһ шөкер, без ярдәм итәбез, тырышабыз. Себер татар телендә китаплар чыга. Ул килеп чыкты, Татарстан үстереп чыгарды, ул хәлне тоже әйтергә кирәк. Бүгенге көнгә галимнәр Себер татарлары 20-дән артык бүгенге кандидат наук, доктор наук чыкты монда. Анда аны безнең Татарстанда академия аркылы бөтенесе защищаться иттеләр. И алар бүгенге көнгә сформировались как пул научно элитный пул диергә була Татарстанда, Төмәндә. Алар Себер татарлары. Аллага шөкер. Алар элемтәдә бүгенге көнгә. Но аларга бүгенге көнгә ничек алар эшли алалар? Укытучы интеллигенция белән эшли алмыйлар. Мөмкинчелек юк, бәйләү, бәйләү юк. Себер татар телендә родной язык дисәк инде, туган телендә. Аны Себер татарлары, әлхәмдүлилләһ шөкер, бүгенгә безгә караганда яхшырак саклыйлар. Ә инде әдәби теле буенча анда проблемалар күбәя. Юл үсәрәк, үсә көннән-көн. Шуңа күрә без куябыз, факультативно Себер татар телен кертергә кирәк бүгенгә тырышырга мәктәпкә. Ә ФГОС буенча әдәби телен көчләтергә кирәк бүгенге көнгә. Бүтәнчә без бүгенге көнгә Татарстан аркылы, Татарстан белән бүтән регион белән юридически да, экономически да бәяли алмыйбыз. Возможность анда юк бүгенге көнгә. Без как консультативный орган безнең региональный институт развития образования и Министерство образования килә монда ул, как консультативный орган шикелле генә. Яңа бүгенге безгә экономически бәйләнмәгәч ничек эшләп була? Ул булмый бит эшләп бүтәнчә. Безгә уйларга кирәк, безгә ничек регионально монда татарлар торган җирдә ничек үзебезгә үстереп чыгарырга. Менә бу ел Төмән өлкәсендә национальный культурная автономия Лейсан Хурматуллина, департамент образования белән и министерство и комитет по делам национальности алар төзеделәр форму укытырга факультативно подготовка начальных учителей татарских начальных классов. Кирәкле эш. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Но аны системно эшләтергә кирәк. Чтобы бюджетта ул заложиться ителсен, что бүгенге көнгә бүген мөмкинчелек бар татар укытучылары хәстәрләргә. Кая гына булмасын ул. Тобольскида булсын, Төмәндә булсынмы, переподготовки кадров кына түгел, а именно подготовка. Ул английча булсынмы, русча булсынмы, татарча булсынмы, сложнокомпонентный керергә кирәк. Но ул тоже бюджетка керергә тиеш. Ул хәлдә бар. Татар саны буенча бер дә кайгырмагыз бүгенге көнгә. Бернинди проблема безнең Төмән өлкәсендә татар буламы, Себер татары буламы, аны өчен кайгырга кирәкми. Безгә тырышырга кирәк бүгенге көнгә, чтобы Себер татарлары язылсын Себер татарлары дип, татарлар язылсын татарлар дип. Аларның пропорция, соотношение ул гомумән берничә гасырда эшләнгән инде. Еллар буе, меңнәр меңнәр ел уже эшләнгән. Ул бер дә үзгәрәчәк түгел. Кемдер нәселендә бүген Себер татары кергән, кемнеңдер Казан татары кергән, кемнеңдер мишәрләр кергән, ул уже бәйләнгән безнең. Безнең бер ара бер нинди противоречие юк. Аны күрсәтте бүгенге Координацион советта. Безнең аңлау бар. Бүгенге көнгә, әгәр дә без телибез икән, Себер татарлары, Себер татарлыгы, татарлар булсын монда, бүген таянырга кирәк менә бу хәлгә дә. Таянырга кирәк. Потому что Татарстан бүгенге көнгә нинди генә үрнәк хөкүмәт булмаса, безнең милләтебез булмаса, аның бүген мөмкинчелекләре тоже ограничены бүтән регионда эшләргә. Безгә яңа юллар менә без аны еракка калдырырга тиеш түгел. 21-нче, 22-нче, 23-нче еллар ключевой еллар, ничек безнең регионнар белән Татарстан бәйләнә. Ничек безнең татарлар бер-бере белән горизонтальный связьларны эшләтә. Ну, муфтият ул эшне эшләде, бүгенге көнгә, Аллага шөкер, аларның бүген съездлары үтте, и уже региональный бүтән регионнарда үзләренең отделение ача башлады. Но бүгенге көнгә районнар булсынмы ул, мәктәпләр булсын Татарстанда, алар тоже горизонтальный бәйләнү турында сүз алып барырга кирәк безгә. Шул хәлне эшләргә кирәк, обязательно. Бүтәнчә булмый. Чтобы патронажный мәктәпләр һәрбер 40 ничә мәктәп Төмәндә бүген калды, бүтән җирдә тагын да әзрәк. Алар горизонтально районнар белән, мәктәпләр белән бәйләнергә тиеш. Чтобы укытучы, нәүмиз татар укытучысы калмасын монда сакланмыйча, Төмән җирендә. Рәхмәт, без Ринат Хамзиевичны күпмедер вакыттан соң җибәрергә тиеш, шуңа күрә журналистларның сораулары булса, башта без аңа сүз бирик. Сез рөхсәт итсәгез, ярыймы? Нинди сорауларыгыз бар Ринат Хамзиевичка? Татар-информ, Гөлнар Гарифуллина. Менә Себердә башкорт вәкилләре башкорт дип язылыгыз дигән агитацияләр бара дигән хәбәрләр бар. Менә бу дөресме һәм сез моңа ничек карыйсыз? Без ничек карыйбыз? Башкортстан белән Төмән ул бәйләнгән барыбер. Аны аңларга кирәк. Шулай ук Татарстан белән Башкортстан тоже бәйләнгән. Ну, Татарстанда бүгенге көнгә Башкортстан белән аңлау керде. Аллага шөкер, и хәзер уже бүтән уровеньдә бәйләнү башланды. Без дус халык дип. Бездә ул хәл тоже әкренләп кереп барды. Но без оппонент дип күрмибез аларны. Алар мусульман, алар тюрк халыгы, алар башкортлар. Без монда татарлар. И без тоже шул ук юл белән барырга тырышабыз. Бәйләнү, сан буенча башкортлар бер кешегә әйтмиләр, әйәгез язылыгыз башкорт дип. Алар әйтәләр, без сезнең белән якын дуслар дип күрсәтмәкче булалар бүгенге көнгә. Шул хәл белән киләләр. И без риза андый кунакларны каршы алырга. Ә без инде тырышабыз бүгенге көнгә татар саны артсын дип. Качественно артсын дип. Шуңа күрә, әгәр дә инде Татарстанның бүген мөмкинчелеге булса, без аны хөрмәтле итеп каршы алабыз, кунак итәбез. И Алла бирса, әйтәсем килә, сугышып бер кеше дә җиңүче булачак түгел. Безгә аларны үзебезнең фикердәш итеп күреп, башкортны татардан барыбер, әйтик, аермаларын аңлап, Себер татарларын бүгенге дәрәҗәсен күтәреп, Себер татарлары дигән фикер булырга тиеш, бөтен кешене ишетергә тиеш аны. Бу дөньяда алар бар, алар җирле халык, әлхәмдә шөкер, и алар белән без бик якын элемтәдә. Рәхмәт. Тагын бармы сораулар? Сезне Алсу ханым, микрофон. Алсу ханым, сез әйттегез бит инде, ни беренче класста менә кружок кебек укытабыз дип инде. Менә балаларны кече яшьтән үк шул татар теленә кызыксындыру чаралары бармы соң? Коры китаптан укытудан тыш ниндидер интерактив алымнар, шундый кызыклы укыту чаралары. Әллә инде татар теле укытучысының дәрәҗәсе бик түбән булгач, күңеле үсмиме укытучының? Күңеле үсәме? Менә ниндидер кызыксындыру чаралары. Әйе, уеннар үткәрәбез, татар уеннары үткәрәбез. Тәнәфесләрдә аеруча татар теле әдәбияты атналарында татар уеннарын үткәрергә тырышабыз баланы. Һәм гаиләдә татар телендә сөйләшергә тырышабыз. Һәм дә ике телне алып барабыз. Рус телен дә өйрәнәбез, татар телен бер дә читкә какмыйбыз. Менә ул кружок кебек кенә булгач, ул татар балалары 100% йөриме соң анда? Ничә проценты йөри аны? Алар барысы да 100% да йөри. Йөри. Ну, инде менә монда җиңелчә әйтик, 100% дияләр дә, безнең инде Казанда торган, может быть, Фикерләр, фикердәшләребез әйтә булыр, о, анда 100% булгач, 1000 кеше йөри дип. 100% 6 бала, 7 бала, 8 бала, 11 бала шул тирәдә инде ул. Дөрес әйтме? Дөрес әйтәмме, апа? Юк, безнең мәктәптә 252 укучы менә бу елны булды. Юк, беренче класска. Ә беренче класста безнең 17 укучы булды. Барысы да кружокны кружокка йөриләр. Сезнең шикелле мәктәпләр бүгенге көнгә саны бик кәм инде, әз дияргә кирәк. Сезнең үрнәк дияргә дә була, сездә 200 ничә бала укый мәктәбегездә. Әйе. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Рәхмәт. Тагын бармы сораулар? Әйе, Шәһри Казан газетасы. Хәерле көннәр барыгызга да. Шәһри Казан һәм Без бергә газетасыннан Динара. Минем татар матбугаты турындагы хәбәрләрне беләсе килә иде. Төмән өлкәсендә татар матбугаты ни хәлдә һәм Яңарыш газетасын менә кемнәр әзерли, редакция эшчәнлеге белән кыскача гына таныштырсагыз иде. Безнең анда бик дулкынланып киттем. Рәүфә апа безнең анда эшли. Безнең апалар тоже статьялар җибәрәләр анда. Менә мин үзем ул статьяларны печатать итеп Яңарышка җибәрәм. Әгәр миңа обращаться итсәләр. Мин дә өстәп куйсам. Әйе, Ринат Хамзиевич. Менә дөрес әйткәндә, бүгенге Төмән өлкәсендә, әлхәмдүлилләһ шөкер, Яңарыш газета эшләп килә. Ул хөкүмәт кул астында департамент информационной политика аның учредителе. Ну, сез инде журналист була торып аңлыйсыз, нинди политика улап барырга тиеш бүгенге. Безнең ике-өч соравыбыз бар бу гәҗиткә. Алсу апа Сагитова ничек мөмкинчелеге бар, шулай тырыша инде ул эшне алып барырга. Но алай да булса, ул барыбер хөкүмәт газетасы. Хөкүмәт кул астындагы газета. Аларның бүгенге көнгә проблемаларны күтәрә торган исапта бер күтәргәне булган күргәнем юк мин бүгенге көнгә. Нинди генә хәл булмасын, татарлар буенча булсынмы, дин буенча булсынмы, тел буенча, алар инде гөл мактап, тырышып, үзебезнең татарның яхшы ягын күрсәтергә тырышып яталар. Әлхәмдүлилләһ шөкер, ундый хәл. Шуңа күрә алардан требовать итеп булмый күп нәрсәне. Беренчедән, бу хәл. Икенчедән, аның форматы черно-белый форматта, Аллага хәзер үзгәрешләр бар. Интернет-площадка чыкты, но интернет-площадка только аппарат президента, аппарат губернаторының информациясе. Татарлар информациясе анда практически бик әз тоже. Ну, инде җитәкчеләрнең шул бәйрәм белән тәбрикләү, Ринат Хамзиевич булсынмы анда, Зиннәт хәзрәт муфти булсынмы, шул гына хәл бара бүгенге. Аналитический, проблемный статьялар, конечно, юк. Но алай да булса, ул бар. Без елда ул гәзиткә үзебезнең ветераннарны, мәчетләрне яздырабыз. Үз тегене Бәрәкәт фонд аркылы да. Ул булганына без тоже бик канәгать. Но мин уйлыйм, что менә бу Алла бирсә әкренләп әкренләп аларның интернет версиясе, информационный версиясе әкрен генә уже үзебезнең татарларның нич авырлыгын, хәлен, бүген проблемаларын тоже әкрен генә ача башлар дип. Рәхмәт. Һәм менә WhatsApp'тан килгән бер сорауны укыйм әле. Себер татарлары җан исәптә аерым халык дип әйтүчеләр, шулай язылачаклар дип әйтүчеләр бар. Сез бу хакта ничек уйлыйсыз һәм җан исәптә Себер татарлары кимемәсме, ничек булыр дип уйлыйсыз? Минемчә, ул шул ук хәлдә калачак. Минемчә. Вообще татарлар саны да шул хәлдә калачак. Бүгенге көнгә. Сайлаулар ничек барган, сез дә беләсез. Шулай ук бу хәлдә булачак. Шул ук 6-7 мең тирәсендә Себер татары булачак. Без татарлар шул хәлдә булачак. Шуңа күрә бик аның өчен борчылмыйбыз да, бик курыкмыйбыз да. Без татарлар бар, безнең саныбызны без үзебез беләбез. Мин Төмән өлкәсендә әйтеп китәсем килә, бүгенге көнгә безнең сан буенча безнең Ямал, Ханты, Төмәндә 350-360 мең тирәсендә татарлар яши. Аның исәбендә 60-тан артык мең Себер татарлары яши. Но алай да булса, без шул хәлне беләбез. Потому что әле без монда әйтеп китәсем килә, инде ул хәл булгач, без белә торып инде хәзер хоть нәрсә эшләт, ул сан булачак, ничек хөкүмәт теләде. Ә чынлык, чын вазгыять сез ничек дип уйлыйсыз, чын вазгыятьне? Менә мин әйттем, 350 мең татар примерно безнең өч регионда. Менә Ямалда, Хантыда, Төмәндә безнең бер 350 мең татар. Ул иң зур күп тора торган татарлар. Бүгенге көнгә менә җирле халык менә монда бездә. Шуңа күрә бөтен татарга 46 мәктәп. Бер татар бинасы юк балалар өчен. Отдельно менә бу татар детский сад дип. Бүгенге бер ни юк, институт юк. И менә Татарстан менә бу бәйләнү кирәкле яңа форматта әле аның даже күреше дә юк әле бүгенге көнгә. Ул проблема. Икенче бу ел Советлар Союзында булган форма, аннары бу перестройка вакытында ул форма уже эшләми. Без если график куйсак, результат вакыт без күрәбез. 140 ничә мәктәптән бүген калды икән, 40 мәктәп, значит, безнең эшебез әйбәт түгел. Но аны аңлап үзгәртергә кирәк бүгенге көнгә. Аның эффективность табырга кирәк бүгенге площадкада. И үзебезнең татар укытучыларын дәрәҗәсен күтәрергә ниндидер инструментлар табырга кирәк. Не просто елына бер тапкыр чакырып кемгәдер заслуженный учитель Татарстана биреп или грамота биреп түгел. Алар бәйләнергә тиеш. Алар бүгенге көнгә Төмән өлкәсендә үзебезнең татарлыкны саклый торган кешеләр итеп аларның дәрәҗәсен үстерергә тиеш. Бүтән бүгенге көнгә татарлар белән эшли торган иң якын балалар балалар эшли торган балалар белән эшли торган кешеләр юк бу дөньяда. Ул укытучы. Аның дәрәҗәсе бүтән булырга тиеш. Бу дәрәҗәдә алар ким утыралар. Алар бүгенге көнгә куркып, менә әйтәм инде, ковыль үләне шикелле. Җил бу яктан исә бу якка чыгыла, җил бу яктан исә бу якка чыгыла. Ул проблема, бик зур проблема. Алар главный позиционировать итәргә тиеш татарлыкны. Укытучы бирә. Әни әни әтигә дә бүтән дәрәҗәдә әти әни һәрвакыт укытучының авызына карап торалар ие. Әгәр дә укытучы хурласа баласын, анда бик зур проблема буладыр ул вакытта. Ә хәзер укытучы хурласа, ә кем ул? Ә татар укытучы, ничего страшного гына ди. Шул хәлдә калды бүген. Рәхмәт, Ринат Хамзиевич белән без сезнең белән килешкән идек, 40 минутта без сезне җибәрәбез дип әйтә. Сорауларыгыз булмаса? Бармы сорауларыгыз, үзегезнең теләкләрегез, бәлки әйтәсе сүзләрегез булмаса? Мин әйтәсем килә, менә бүгенге көнгә без Төмән өлкәсендә 17 оешма, татар оешмалары, Себер татарларыныкы булсынмы, татарларныкы булсынмы, бизнес булсынмы, дин әһелләре булсынмы, Конституцион совет төзедек. Ул бик кирәкле эш булды. Икенчедән, менә без телибез үзебезнең укытучылар, үзебезнең галимнәр үз бер белән берсен бәйләргә тиешләр бүгенге көнгә. 20 ничә кандидат наук, доктор наук, и бүгенге көнгә галимле укытучыларыбыз, алар шундый форма табырга тиеш бүгенге көнгә. Безнең белән бергә таянып. Менә ул бик көчле эш. Без уйлыйбыз, что менә көзге вакытка менә даже журналистлар аркылы, запрос аркылы Министерство образования Татарстана и Төмән өлкәсендә безгә түгәрәк өстәл уздырырга кирәк. Ничек бүгенге көнгә татар мәктәпләре саны кимемәсен, татар укытучылары саны арта башласын, безнең бүгенге көнгә сохранение дигән сүз, саклау дигән сүз авыздан чыгарга тиеш түгел. Без үзгәртәбез үзебезнең посыл. Президентка да үзгәртәбез, и мондагы торган халыкка үзгәртәбез. Кадерле халыгыбыз, кадерле президент, үстерү турында сүзне күтәрә башларга кирәк. Саны булсынмы татарларның, аларның теле булсынмы, аларның гореф-гадәтләре булсынмы, үстерү буенча. Киметү буенча бик яхшы эшләдек. Яхшы эшләдек. Секвестировали все, что можно дияргә була. Хәзер үстерү турында сүз апарга кирәк. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Без Ринат Хамзиевич белән хушлашабыз. Рәхмәт сезгә барыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Без безнең бер кадәр вакытыбыз бар. Ринат Хамзиевичның сүзләренә карата бәлки сезнең әйтәсе сүзләрегез бардыр. Өстәп бәлки ниндидер фикерләр. Чыннан да бүгенге көндә тел ягыннан бик ул тел дип әйтәбез, гореф-гадәтләребез дип әйтәбез, татарлыгыбызның саклануы чыннан да ул үзебездән тора һәм инде бергәләшеп, бердәм булып эшне алып барырга. Чөнки кая бармасак та, менә мин үзем 20 елдан артык яшьләр оешмасында, авыл җирендә үстем. Үзем мин төп Себер татары. Әти-әнием, дәү әниләрем, дәү әтиләрем Себердә төп Себер татарлары булып һәм Татарстан ягына йөреп тә мин әдәби телне практик ягыннан бик өйрәндем дип әйтәсе килә. Минем инде үземнең татар теленә укыган 3 сыйныф кына укыган мин. Мин рус мәктәбендә туып үстем һәм ничектер минем гаиләмдә мин дәү әнинең кул астында 12 бала булып үстем. Үземнең татар телем белән горурланып, горурланам һәм бик шатланам. Чөнки безнең татар телебез башка Төркиядә булыйкмы, төрек телле җирләрдә булганда, без рус телендә генә сөйләшсәк, без бер-беребезне аңлай алмас идек. Татар телебездә без сөйләшсәк, төрки халык белән сөйләшсәк тә, бер-беребезне без аңлау юлын табып, бер-беребезне аңлыйбыз. Кичә генә мин саммитта булдым. Анда төрки халык килгән төрле яклардан, төрле илләрдән һәм күбесенчә 100 процентны алганда 30-ын мин аңлап утырдым, үземнең татар телемне белгәнгә күрә. Шуңа күрә мин яшьләргә дә әйтәм, сез ял итәргә киткәндә дә рус халкы белән Төркиядә төрки халыгы бер-берен аңламаса, сез татар булып бер-берегезне аңлыйсыз. Һәм без татар теле, мин миңа бер кайчан да укыган вакытта татар телем башка сыйныфларга һәм башка ниләрдән авырчылык китермәде. Юл без бер атламга алданрак барабыз дигән сүз. Чөнки татар телендә, рус телендә һәм башка телне белсәк, без алга таба атлый торган халык. Ренат абыйның фикерен әйткәндә мин күбесенчә килешәм, чөнки ул күп әйберләрне дөрес әйтә. Чыннан да монда күп эшлисе һәм тырышып үзебезнең шушы булган проблемаларыбызны дип әйтәсем килә, эшләргә кирәк һәм уңышлы алдагы көннәрдә дәвамы булсын дип әйтәсе килә. Телебез, динебез һәм мәдәниятебез саклансын өчен. Бүгенге көндә инде укытучылар ягыннан, чыннан да Татарстан ягына китерепме, ул да бит 15 укытучыны китерсәң, калган 35 укытучысы аның шулай ук Төмән өлкәсендә ятып кала. Бу яктан курсларын да оештырасы кирәктер дип күрәм. Һәм мәдәният ягына караганда авылларда мәдәният йортлары мактанырлык түгел. Кайбер районда яхшы булса, икенче районнарда бик яхшыдан да түгел. Һәм татар мәдәниятләребезне, татар авылларыбызны күреп караганда, монда бик күп эшлисе эшләр. Чөнки мәдәнияткә килеп кагылсаң, ул мәктәпләрдән тыш мәдәниятләрдә әле бер дә соңгы 15-20 елда татарлык чаралары, ниндидер программалар, ниндидер метод китаплары дигәндәй мәдәният яктан юк безнең өлкәдә. Шуңа күрә монда кагылсаң, проблемалар бик күп булачак. Һәм алар өчен дә курслар кирәк дип күрәм мин. Татар авылларында, мәдәният йортларында эшләүчеләргә, аларга татар бәйрәмнәрне ничек үткәрергә, аларга кулланыр өчен программалар да кирәк дип күрәм. Шуңа күрә монда эшлисе эшләр бик күп. Безгә инде Төмән өлкәсенә дә һәм Татарстан белән бергәләп, бердәм булып, шул эшләрне эшләп алып барырга кирәк дип күрәм. Фәрит әфәнде, сезнең сораулар бармы? Әйе. Менә яшьләр ничек җыеласыз сез? Оешма бармы? Бәйрәмнәр үткәрәсезме? Аулак өйләр, дискотекалар, бәлки татар дискотекаларына ниндирәк форматта сезнең аралашу була яшьләр белән? Менә яшьләр, Аллага шөкер, яшьләр оешмалары бездә берничә. Алар арасында бүгенге көндә бик көчле генә эшләп килә Татаро-Тюменской области. Алар интернет нейендә дә, челтәрендә дә бик көчле генә. Һәм Viber, WhatsApp группалары да бар. Ул яктан аларның ягыннан әйтеп киткәндә бик күбесенчә спорт ягыннан мини-футбол, волейбол һәм аннан тыш һәрбер воскресенье көнне алар чыгып иртәнге зарядкалар белән тарталар. Аларның янына безнең шәһәр глава да килде, Руслан әфәнде. Һәм яшь буын оешмасы ягыннан караганда без күп кенә чаралар авыллар буенча, өлкә буенча эшләргә тырышабыз. Ул да булса концерт программаларын яшьләр белән оештырып, кайбер җирләрендә дискотекаларында оештырырга тырышабыз. Һәм ул дискотекалар дигәндә татар Безнең татар артистларыбызның җырларын форматын кертеп, беренче башлаганда күбесенчә 70-кә 30 булса процент, 70 процент рус телендә һәм 30-ны татар телендә куя торган идек. Мин аны инде үземнең фикерем буенча урыннарын алыштырттык. 70 процент татар телендә булырга тиеш, 30 проценты рус теленә дип. Чөнки татарлыгыбызны без татар җырларыбыз, татар артистларыбызның җырлый торган дискотека форматында җырлый торган җырларын куймасак, ничек шулай булса да ул бер 100 проценттан 2-3 проценты татарга кагыла икән, тартыла икән, ул да бик үзенең бәясе бар дип күрәм. Һәм аннан тыш ничектер дискотека белән концертта гына тукталырга кирәк түгел дип фикергә килеп, мәктәпләргә без кагыла башладык бер 5-6 ел элек. Мәктәпләрнең ишеген ачып керә башлаганда, анда без бик көчле шул дәреслекләр юклыгын күрә башладык һәм татар телебезнең менә юклыгы дигәндәйрәк. Ул да бик якын һәм дин ягына да без элек кагылмаган булсак, соңгы вакытларда анарга да кагыла башладык, чөнки дини бәйрәмнәрендә дә без катнашырга тиеш. Без мөселман халык, татарлар. Шуңа күрә Корбан гаетләре, ураза бәйрәмнәреме шулай итеп бергәләп, оешмалар белән бергәләп үткәрә башладык. Менә шундыйрак икенчедән инде шулай ук яшьләр оешмасы ягыннан караганда, шул ук чыгышларда, сәхнәләргә чыкканда, ул да бит тагы бер аның проблемасы бар. Милли киемнәр. Җырлый икән безнең берәр студент, татар студентыбыз или егетебезме, кызыбызмы, бии икән, аның кияре булмаса, аның дәрәҗәсе дә югары дәрәҗәдә дип әйтеп булмый. Чөнки русча әйткәндә, исполнение-то хорошо, но внешний вид 90% заменяет твоего качество твоего исполнения дигәндәйрәк. 100% бирә синең тавышыңнан или биюеңнән башка өстеңдә югары дәрәҗәдә киярлек әйберең бар икән, ул бик матур синең чыгышың булачак дигән сүз. Менә шул. Рәхмәт. Һәм әйе. Фәрит әфәнде, менә татар яшьләре арасында инде исеме танылып килгәннәр бармы соң? Менә шагыйрьләр, язучылармы, җырчылар да бәлки? Менә безнең җырчылар арасында бик көчле генә татар яшьләр арасында алар бар, юк дип әйтерлек булмый. Чөнки безнең Төмән өлкәсеннән бер 4-5 укучыбыз хәзер Казанда укыйлар. Алар менә безнең Айдар Ниязов, ул бюджет урынга керде, Аухадиев колледжында укый җырчыга. Һәм ул хәзер ачыла башлады, ул үзе җырлар, ноталар яза башлады, пьесалар яза башлады Казанга килеп. Ул Алла боерса, без инде бик яхшы дәрәҗәгә күтәрелер дип ышанып калабыз. Һәм инде безнең ничәмә кызларыбыз шулай ук Индрей авылыннан, Черевишево авылыннан укыйлар. Ренат абый әйтеп киткәнче, чыннан да монда мәдәният ягыннан һәм укуга җырчылармы, биючеләрме, театр буенчамы керергә бик авыр. Чөнки хәзер монда университет культураны алганда күбесенчә бюджет урыннар бик әз. Регионнарга ул бик авыр. Чөнки бездә талантлар күп булса да, монда акча түлисе бар. Черевишево авылыннан килеп бер укучыбыз икенче ел укый, 180 мең түлибез. 180 мең елына түләп укыганда аның әнисен мин беләм, һәм әнисе аның кредитлар алып укыта кызын. Ул хәлдә бездә ничек менә күтәрергә мәдәниятне. Шуңа күрә мин Ренат абыйның фикере белән бик килешәм. Монда уйларга кирәк. Ничектер регионнардан, чит регионнардан килеп безгә мәдәниятне күтәрәсебез килә икән, берәр җырчыны күтәрәсебез килә икән, ничектер аның форматын уйлап чыгарырга кирәк. Менә ул ягында бар. Һәм инде бездә ничек әйтергә, үзләренең тавышы, ул инде тумыш тавыш дип әйтим икән, Мамедов Рустам белән Руслан, алар бик көчле егетләр, игезәкләр, алар үзләре җырлар язалар, алар үзләре көйләр язалар. Һәм алар хәзерге вакытта дин ягына күбесенчә диндә булсалар да, җырларны язып бара, язып баралар алар. Һәм Рустамның Майметов братлар, берсенең авторская правасын эшләттек без. Зөфәр абый Хәйретдиновның янына килеп, аның белән сөйләшеп, килеп документально итеп, чөнки аларның бер җырлары, «Сиңа да, миңа да» дигән җырлары Татарстан ягына китеп популяр булды. Һәм ул җыр шул Рөстәм Майметов язган җыр дип чыкмады, кызганычка каршы. Ул инде бер яктан шул җырдан соң мин үзем фикерем буенча сезгә авторское право эшләтергә кирәк, сезнең җырларыгыз сезнең рөхсәтегезсез китерергә тиеш түгел дип. Менә шуңа күрә аннан тыш безнең бик көчле Закина Арангулова Тубыл шәһәрендә яши, гомере буе сәхнәдә. Ул безнең инде Сибирская соловушка дигән Себер сандугачы. Аның уллары шулай ук композиторлар Хәсән һәм Хөсәен Арангуловлар. Бездә күп кенә талантлы кешеләребез бар һәм алдагы көндә дә без үзебезнеңчә уебыз буенча Ринат абыйлар белән сөйләшеп, Себер татарлары мәдәният көннәрен Татарстанда китереп, ничектер бергәләп, бердәм булып үткәреп, безнең Себер татарыбызларыбызның дәрәҗәсен күтәреп күрсәтергә дип, менә шундый тәкъдимдә бүгенге көндә теләгебез бар. Татар җырчылары килеп чыкканы бармы сездә? Аңламадым. Аңламадым. Татар җырчылары киләме? Татар җырчылары бездә бик еш, бер, ике, өч атнага бер тапкыр үтеп тора сезон вакытында концертлар, шыгрым тулы җыела безнең тамашачыларыбыз. Ну, кайберендә инде әйтеп булмый 100% җыела дип, но Аллага шөкер, Татарстаннан килүче артистларга бездә тамашачылар килеп, күренеп йөриләр, Аллага шөкер. Әйтеп киткәндә менә Вагай районына кагылганда мин бик рәхмәтлемен Флора апага, чөнки менә Флора апа ул безнең тыйнак кына, тыныч кына утырса да, ул гомере буена ветеринар булып эшләде. Ветеринар булып эшләсә дә, аның авторитеты зур ул районда, чөнки мин әйтер идем, аның авторитеты главадан да зурырак. Ул бер генә шалтыратып, бер районда да, өлкәдә мәктәпләр автобусларын бирмәсә дә, Флора ханым мәктәпләр автобусларын сорап ала да, үзе заправлять итә дә, китереп шыгрым тулы залны тутырып бирә. Менә шундый ханым, мин бик баш иям һәм бик рәхмәтле аның аның белән таныш булганыма һәм бердәмлектә бергә эшләгәнебезгә. Ул дин ягыннан да, мәдәният ягыннан да, тел ягыннан да. Ул бер җирдән сыйларны төяп чыгарсалар, шул сые өенә кайтып җитми аның. Ул бөтенесенә таратып үтеп китә. Менә шундый, шуңа күрә шундый кешеләребез күбрәк булса, безнең татарлыгыбыз һәм көчебез дә күбрәк булыр иде дип ышанып калам. Себер татар мәдәнияте көннәре кайчанга планлаштырыла? Якынча. Бу Себер татарлары мәдәният көннәрен әйтә алмыйм, әле пока билгеләнмәгән, чөнки шушы пандемия ниләре дә һәм монда Бөтендөнья конгрессы президент аппараты белән дә ул сөйләшенү ниләре бардыр дип күрәм мин, шуңа күрә көз вакытына дип билгеләгән идек һәм төгәл точный датасы пока не. Мин интернет буенча гына укып киттем, чөнки менә безнең арабызда Аллыкүл ягыннан Ординарская, Осиновская, анда сельские поселениялар дүрт авылдан тора. Һәм безнең Төмән өлкәсендә иң зур күл. Аның озынлыгы 45 чакрым, киңлеге 15 чакрым. Шул күлне дә бүгенге көндә интернет буенча укып алганымнан, аны природная охрана природный нигә керткәннәр инде, защищенная охранная зонага. Бүгенге көндә инде ул теге квота алган кебегрәк балык тотучылар квотаны алар алдан ук язылып, сатып алып, шул квота буенча балык тоталар. Бүгенге көндә ул дүрт авыл һәм Тубыл районында да андый авылларыбыз шактый гына. Алар шул балыкка таянып яшиләр. Күлдән балык тотып, кыш вакытында ничектер үзләренең сата торган, җибәрә торган поставщиклары аша, шулай итеп, җәйгегә кадәр алдан ук акчасын эшләп куялар. Чөнки анда юл да юк җәй вакытын. Безнең арабызда бүгенге көндә экскурсия буенча килүчеләр дә бар. Аларның күбесенчә шул авыллардан. Алар Казан ягына килеп җиткәчче 40 минут Ан-2 кукурузник самолетта очалар. Район центрга килеп төшкәч, аннан соң гына тагы да 1600 километрны Казанга кадәр килеп җитеп, шулай итеп, беренче тапкыр күбесенчә алар Казанны күрүләре. Мин бик шат, шулай итеп оештырып китергәнгә аларны. Һәм и, ни, җиләклек, ул теге булса була, булмаса юк. Аның бит елына карап, бер елны булса, икенче елны булмаска мөмкинчелеге бар. Һәм шулай ук Тубыл районында инде күбесенчә инде бөтен интернет тулган иде. Ул Ачыро авылында бер күл балыклары ни отравляция итеп теге авыру дип Алар тота алмыйча, аларның шулай ук бердәнбер теге акча китерә торган, үзләренә эшли торган акчалары да шул балыктан була торган. Менә шундыйрак хәлләр. Һәм бу ничегрәк әйтергә, Татарстан инде башка регионга хуҗа булып теге нитә алмаса да, ничектер татарларыбызны поддерживать итер өчен дип әйтим микән, хатлармы, обращениелармы булса, безгә дә җиңелрәк булыр иде дип күрәм. Аңлашылды, рәхмәт. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә һәм Алсу ханым безгә әзерләгән шигыре бар. Шуны тыңлап китик. Шамил, его крупно сними, пожалуйста. Беренчедән, Фәрит абыйга һәм Флюра апага үз төркемебезнең исеменнән рәхмәтебезне белдереп үтәсем килә. Шул хәтле мәгълүматлар үзебез өчен белдек. Күп нәрсәне без белмәгән икәнбез, Болгарда булдык. Зур рәхмәт, хисләр безне, ну, дулкынланып масайдык шул хәтле. Кызык һәм эчтәлекле экскурсия булды. Шул хәтле матур сөйли торган гидлар безгә. Зур рәхмәт сезгә, Фәрит абый, Флюра апа. Бик тә үкенмәдек килүебезгә, масаябыз. Шуның өчен 2016 елда язган шигыремне исемә төшереп, записная книжкама язып укыйсым килә. Таба алмай киттем инде. Шигыремнең исеме Яратам. Һәм дә без әле генә кайтырга җыенабыз, иртә инде. Чөнки туган ягыбызны, Олы Күлне бик яратабыз. Сазда булса да яратабыз. Яратам. Яратам мин сине, туган авылым, әткәм, бабам туган җирен. Башка җиргә сине алыштырмам. Кая барсам да, хәтта Казанга да кире кайтырмын. Яратам мин сезне, сазлыкларым, Сезгә генә бәйлим күңелем тойгысын. Туган якка диеп багышлармын Җырларымның бигрәк моңлысын. Яратам мин туган авылымда Чәчкәләрнең төрле-төрлесен. Мәрмәр кебек янып яткан күлебезнең Чиста, якты, бик зур көзгесен. Яратам мин туган якларыма Кабат-кабат язлар килүен, Сызлып-сызлып таңнар аткан чакта Тыныч, матур тормыш төзелүен. Яратам мин күлдә төнбоеклар, Иртән матур гөлләр атуын, Кичен моңсу, моңсу чәчкәләрен яшереп, Күл төбенә батып китүен. Яратамын күлебез түгәрәгендә Үскән матур ап-ак талларны, Шул талларга карап бер моңая Күңелемнең барлык кыллары. Яратам мин туган ягымның Барлык халкын, олы-кечесен. Бирсен Хода аларга бәхетнең иң зурын, Кайгыларын эзсез, эзсез бетерсен дип үтенәм. Рәхмәт игътибарыгызга. Һәм Фәрит әфәнде, йомгаклау сүзен генә әйтегез. Әйе, шулай итеп мин йомгаклау сүземне әйтеп китәсем килә. Бик бүгенге көндә шатлык дип әйтеп китергә, чөнки Казан шәһәрендә бүгенге көндә безнең арабызда, безнең яныбызда утыручы Алсу апаның туган көне. Котлы булсын сезнең туган көнегез, юлларыгызга гөлләр сибелсен, киләчәкнең алсу таңы сезгә гомерлеккә бәхет китерсен. Иң кирәкле бер сүз әйтелмәгән, сез якында гына булганда. Ялгышларсыз, үкенүсез генә яшә булса иде дөньяда. Котлы булсын сезнең туган көнегез, юлларыгызга гөлләр сибелсен, киләчәкнең алсу таңы сезгә гомерлеккә бәхет китерсен. Туган көнегез белән, Алсу апа. Котлыйбыз сезне. Сәламәт булыгыз, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Без матбугат конференциясен тәмамлыйбыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Төгәллибез шуның белән. Бик зур рәхмәт сез безне шулай итеп җылы итеп каршы алуыгыз өчен. Исәнлек, саулыклар, шулай итеп матбугат конференцияләре һәм татарлыгыбыз, татарлыгыбызны яктыртуыгыз өчен зур рәхмәтләрегезне, рәхмәтләребезне белдерәбез. Исәнлек, саулыкта һәм алдагы көннәрдә дә бергә-бергә яшәп эшләргә язсын. Рәхмәт. Сау булыгыз. Рәхмәт.